Biz bu işni devam ettireceğiz. Bizim әлі яңадан алда 10 ай вакытыбыз бар. Мөмкин кадәр күбрәк Шаллыда, Түбән Камада, Алабугада, Алабугада җыйдык дип әйтгәндә, Казанда һәм бүтән Татарстанның бүтән шәһәрләрендә бу Татарстан президенты институтын саклануын сорап, имзалар җыюны дәвам итәргә. Һәм аны тагын дәүләт советына тапшырырга. Авыл җирләрендә, авыл мәктәпләрендә дә, шәһәрләрдә турында сүз дә бармый. Урысчага күчеп баралар. Шулай бит. Ну, ике телдә дәүләт теле санала. Әмма татар баласы үзенең туган телендә белем алырга тиеш. Бу мәсьәләдә дә фикерләшик, һәм кирәк булса дәүләт советына мөрәҗәгать итәчәк. Булар бөтенесе закон кысаларында да белә, монда үндий противоправный не юк, действие дип әйтгәндә. Мында біз көп генә тырыштык, университет булдырганда, ниләр булдырга юк, берсендә ашмадылар. Әлбәттә, милли хәрәкәт белән файдаландылар татар җитәкчеләре. Алар байлар, миллиардерлар булдылар безнең милли хәрәкәт аркасында. Чөнки әгәр дә милли хәрәкәт булмаса, да Татарстан Казанда урыслар утырырлар. Менә 90-нчы елга хәтле безнең Шаллыда 90% мериядә, ул чагында мерия түгел, горисполкомда. Анда урыслар утыралар. Лагутовта, Петрушинда, Гафаров әйтәйде, без дә монда да ишектә генә йөрдек ди. Ишек янында гына. Татарларны якында җибәрмәделәр. Әмма милли хәрәкәт күтәрелгәч, теге татар түрәләре килде, әмма файдасы булмады. Чөнки система алмашылмады. Система инде колониаль булды, шулай калды. Колониаль система. Менә күпләр чагыштыра бу чорны 37-нче еллар белән дип. Юк, бу 37-нче еллар түгел, җәмәгать, бу 17-нче елны хәтерләтә. Ягъни менә хәтерләсәгез, революция булган чорларны, бу нәкъ шушы чор хәзер Россиядә һәм бөтен дөньяда бәлки барадыр, зур гына бер этап үтте, дәвр үтте. 25 ел буе Россиянең битлек киеп, бәйсезлек дип көрәшүе, уйнавы, бәлки кемнәрдер чынлап та көрәшкәннәрдер, шушындый бәйсез бер демократик ил төзибез дип, менә ул битлекләр салынды. Ул битлекләр салынды. Россия 2014 елдан башлап дөнья алдына агрессор битлеге киеп чыкты. Моны бөтен дөнья белә, Кырым шушыны күрсәтте, Донбасс шушыны күрсәтте, моның артында Россия торган бөтенесе белә. Шуңа күрә без шушы сәяси хәлдән чыгып хәзер эш йөртергә тиешбез. Ягъни Россиядә демократияның дихәрефе дә калмады. Россия хәтта 37-нче ел түгел, 17-нче ел халәтендә, ягъни революция халәтендә, кирегә кайту халәтендә лекегә. Моның сәбәбен дә әйтәм, ни өчен Россия шушылай кисәк кенә сигенде? 25 ел буе көрәшкәннән соң, 25 ел буе дөньяга исбат итәргә тырышканнан соң, без сезнең кебек Европа иле шушындый ил төзергә тырышабыз дип, ни өчен Россия битнесен сызып ташлап, шушы утка килеп керде, Донбасс утына, Кырым утына. Аның да сәбәбен мин төшендем, аның сәбәбе булай. Руслар СССР тимерлегенә бик авыр кабул иттеләр. Бик авыр кабул иттеләр. Чөнки бу алар өчен СССР тимерлегенә булмады, бу алар өчен аларның бабалары 500 ел буе зиган җирләрнең кулдан китүе булды. Ягъни Урта Азия китте, Кавказ китте, Балтик буе илләре киттиме, алар берәнтикләп җыйган, менә шу Украинасы, Белоруссиясы, алар шулай уйлый инде. Яулап алынган җирләр ул. Шушы бабалары яулап алган җирләр кулдан китте. Булар моны бик авыр кичерделәр, бик авыр кичерделәр. 25 ел буе аңга килә алмадылар, һәм менә Путин килү белән алар шушындый максат куйдылар. Тышкы сәясәттә СССРны яңадан торгызу, ул кан кыймычы гына булмый, Донбасс, Кырым, шушының беренче адымы, бәлки икенче адымыдыр. Әнә алар Грузиядан китеп алдылар, Молдовадан китеп алдылар бер өлешен. Ички сәясәттә милли республикаларны бетерү, бер милләт, бер дин калдыру. Менә бусы ички сәясәт. Тышкы сәясәттә СССРны торгызу. Менә Донбасс һәм Кырым анда килеп керү. Белә торып, дөнья ничек җавап бирәсен. Санкциялар буласын да билделәр. Аларга изгой тибу караячакларын да билделәр. Күпме кешеләре үләсен дә билделәр. Украина белән душманлашасын да билделәр. Алар моңа барды. Чөнки бу СССРны торгызуның беренче адымы иде. Ул барып чыгамы юкмы, мин әйтә алмыйм. Бу бик авыр хәл булачак. Моңа дөньяда ирек бирмәячәк. Һәм теге республикалар, алар инде ул бәйсез дәүләтләрендә 25 ел яшәп калдылар. Белоруссиядә яшәп калды, Украинада яшәп калды, Казак, Кыргызларда яшәп калды. Алар булай гына бирергә теләмәячәкләр. Бу дөньяны яңадан бүлү дигән сүз.
Менә без шушы вазгыятьтә хәзер утырып калдык. Менә без татарлар, biz Татарстанның нишләргә тиешбез бу вазгыятьтә. Әлбәттә безнең җитәкчеләр җайлы гына юл алдылар. Җайлы гына юл алдылар. Алар теге Россияны яклап, Кырымга бәреп кирүне, басып кирүне яклап име, шушылай итеп Россия ышыгына сыйынып кына исән калырбыз дип уйладылар. Әмма чиратта без булачакбыз. Ички сәясәттә. Ягъни милли республикаларны алар битерәчәкләр. Милли республикалар аларга шушы зур глобаль максатларны тормышка ашырганда кумашау итә торган фактор булырга мөмкин. Милләтләр һәм милли республикалар реаль карарга кирәк. Һәм быел ел ахырына ук булырга мөмкин. Менә быел сайлаулар үткәч, сентябрь аенда була. Шушы вазгыятьне тормышка ашыру, милли республикаларны бетерү мәсьәләсе көн кадагында торырга мөмкин. Милләтләрне, диннәрне бетерү, ислам динен бетерү, милләтләрне бетерү, ул алай тиз генә була алмый. Ул әкрен-әкрен итап менә йыгылар шуңа эшлей, яулык салдырулар шуңа эшлей, мөселманнарны кулга алдырулар шушыңа эшлей. Милләтләрне, диннәрне бетерүгә. Әмма ләкин ул 1-2 генә елда бер угаз белән генә бетә торган әйбер түгел. Милли республикалар бер угаз белән бетә торган әйбер. Bir закон белән бетә торган әйбер, алар аны эшләрләр дип уйлыйм. Менә шушындый вакытта без нишләргә тиеш? Татарлар, Татарстан җитәкчелеге, Татарстанны яклыйбыз дип утка килеп кирергәме безгә? Милләтебез генә булсын, Татарстан ярар, юкка чыкса чыксын инде дип, милләт тирәсендә укмашыргамы безгә? Дин тирәсендә укмашыргамы безгә? Әллә шушы дин белән милләтне икесен бергә куеп, икесен бергә саклап калу тирәсендә укмашыргамы? Милли хәрәкәт бер фикергә килергә тиеш дип уйлыйм. Чөнки андый вариант булса, безнең бер 30-40 үзебезнең вариантыбыз торырга тиеш. Менә әйтик, республикалар бит икән милли, без эшләргә тиеш. Менә бүгенге көндә татар конгрессы да җыеп шуны уйларга тиеш. Бүтән татар зыялылары да без нәрсә эшләргә тиешбез. Менә без факт алдында калачакбыз. Калачакбыз, иманым камил, менә бу хәл булыр дип уйлыйм мин. Чөнки булар моңа бара хәзер. Хәзер буларның күзләре тонган. Булар кырып баралар бөтенесе. Буларны туктата алучы киш хәзергә юк. Аллаһ Тәгалә буларны туктатыр иншаллах. Бу хәл булыр дип уйлыйм, бу хәл булыр дип куркам борчыламда. Шушындый вакытта без нишләргә тиешбез? Без утка керергә тиешме татар милли хәрәкәте? Без сакларга тиешме Татарстанны? Һәм без саклый алабыз мәйләне. Менә без бөтенесен дә уйлыйк. Менә бу хәлдә менә хәзер февраль айы, әле көз җитмәгән. Мин уйлыйм, барыбер татар милли хәрәкәте артык үзен утка керерлек кискен хәрәкәтләр ясарга тиеш түгелдер дип уйлыйм мин. Менә Рафис бөтен безнең күз алдында. Рафис мисалы. Рафисны бетерделәр дә тоттылар Кашаповны. Рафис Кашапов бүгенге көндә төрмәдә утыра. Сиратта башкалар, хәзер минем арттан йөриләр. Кызган кебек, кая барсам, артымдан калмыйча табылып йөриләр, утыртып куярга. Бөтенебезгә исемлекләр әзерлек касып вакытында әйткәннәргә, бөтенебезгә камералар әзер дип. Камераның номерларына хәле әзер дип, бөтенебезгә дә. Бөтенебезгә милли хәрәкәт җитәкчеләреннән Марат Абимуликовка да, миңа да, Зәки Зәйнуллинга да әйттеләр, бөтенебезгә камералар әзер дип. Бу хәзер дә бөтенебезгә камералар әзер. Бу камерадан курку өчен түгел. Әгәр без дә китсәк, Рафислар да китсә, сез дә китсәгез, кем эшләр халык белән? Кем буларны халыкка аңлатыр? Халык буларны белми дә бит әле. Халык буларны белми дә. Шушыңа күрә мин уйлыйм инде, татар конгрессындамы, Казандамы, шушы алда безне көтәсе куркыныч һәм хәвефләргә татар милләте ничек әзер булып торырга тиеш, бер җыелыш булырга тиеш дип уйлыйм мин. Чөнки монда 5 кеше җыелып кына, 10 кеше җыелып кына без моны хәл итә алмыйбыз. Факт алдында калгач, инде соң булачак. Ул факт булыр кебек. Инде менә бу санкциялар мәсьәләсендә ул да безгә кагыла. Анда әйләнеп үтеп булмый. Ул килде. Ул килде. Бу бик авыр халык өстенә төшәчәк. Әле бу башланды гына. Әле бу быел да дәвам итер, әле бу киләсе елга да дәвам итер, әле бу башланды гына. Җитәкчеләргә моның авырлыгы булмас. Алар 40 елга 40 буынга җитәрлек байлыкны талап урлап калдылар. Халыкка булачак моның авырлыгы. Шуңа күрә халык алданмасын, тиз генә бетә бу дип. Бу тиз генә бетә торган әйбер түгел, һәм нәтиҗә ясасын. Булар бит сәбәпчеләр генә. Бу битенсе Аллаһ Тәгаләдән. Менә шушы килгән әйберләр, санкциялары да, башкалары да. Хәзер ничек итәк җиңне җыярга безгә? Итәк җиңне җыярга. Җәмәгать дөресен әйткәндә котышкыш исраф иде дөньяда. Татар дөньясында да исраф, ризыкның кадере юк.
Киемнең кадере юк. Теләсә кем кредит ала, сотовый телефон алырга да кредит алалар име. Киткән шушындый башсыз, нисез акча туздыру. Ул ял итүләр, ул итүләр. Менә аларның битмесенә хәзер нокта куелачак. Яхшымы бу, начармы? Һәр кем үзе җавап бирсен моңа. Әлбәттә, кемдер өчен бик начар булыр, барасы җиренә бара алмас, ашыйсы ризыгын ашый алмас. Әмма ләкин туктап уйланырга бу бер сәбәп булачак. Туктап уйланырга, исрафтан туктарга бер сәбәп булачак. Аннан соң мин үзем бик теләр идем, һәм теләр идем генә түгел. Менә мондый авырлык килә. Мин әйтмим ачлык килә дип, авырлык килә. Мондый авыр вакытта бик авыр булачак хәле шәһәр кешесенең. Чөнки бик каты кыскартулар китәячәк. Бюджет системасыннан да кыскартулар китәячәк, хәрби заводлардан да кыскартулар китәячәк. Чөнки бер әйберне Россиянең беркем алмый, беркем кертми, беркем алмый. Менә шуннан чыгып чиртегез. Шәһәр халкының хәле бик авыр булачак. Шәһәр халкының кредит түләргә акчасы юк, квартира түләргә акчасы юк, пенсионерлары булмаса ризык алырга акчасы юк. Шуңа күрә шәһәр халкына исрафтан туктарга, һәм бер өлешенә мин әйтер идем. Кемнең авылы бар, авылларга кайтырга җәмәгать. Җир булган кеше ашка үлмәячәк. Чөнки ачлык куркынычы килергә мөмкин. Бер акчасы кеше аш инде ул. Аның өчен кырда иген үсмәүгенә шарт түгел. Теге кысыткан ашаугына. Акчаң булмаса син аш инде, кибеттәбесендә бушка бирмиләр. Шуңа күрә кемнең авылы бар, кемнең авылда өйе бар, кемнең җире бар, 25 суты җире булган кеше ашка үлмәй. Авыл тирәсенә берләшергә кирәк. Вакытлыча булса да, балаларны кайтарып булса да, җиргә нәрсәдер үстергә кирәк. Хадистә бар бит. Zaman ахыры җитә, кыямәт җитә дигәнне ишетсәң дә, кулыңдагы үсентене җиргә утырт дигән. Ягъни ачлык килә дисәк тә, санкциялар килә дисәк тә, дөнья бетә дисәк тә, без бәрәңгебезне утыртып калырга тиешбез. Без игенебезне чәчеп калырга тиешбез, чөнки ул ризык бирәчәк. Шуңа күрә мин мөрәҗәгать итәр идем шәһәрдә эшсез ятканнарга, авылда җиргә битараф караганнарга, җиргә тиш аяк белән ябышыгыз. Ябышыгыз җиргә, җир сезне аш итмәс. Җир безгә Аллаһның нигъмәте бүләге. Татарларның башка милләтләрдән аерып тора торган иң зур байлыгы аның авыллары бар. Аның 5000 авылы бар Россия буенча. Ул башка бер милләттә дә юк. Башка милләтләрдә битте ул. Һәм иң авыр вакытларда менә шушы ислам әхләге, кредитлар алмау, бер-береңә ярдәм итү һәм шушы җирдә эшләү, татарның тырышлыгы иншаллах безне саклап калыр. Мин татар мусулманнарына, бигрәк тә яшьләренә авылга кайтырга, кире җиребезгә кайтырга, һәм инде шушы авыллар аркылы ул тамак туйдыру булсын, үзеңнең мөхитеңдә яшәү булсын. Без шулай татарлар, безнең арабызга бер урыс кешесе керсә, без бөтенебез рус теленә күчәбез. Ну, үзебезнең мөхит юк, дөресен әйтергә кирәк шәһәрдә. Ә менә авылда, патша заманында да үз мөхитендә, үзебезнең динебезгә ябышып, үзебезнең туган телебездә, үзебезнең гореф-гадәтебездә, безнең гореф-гадәтебез шәригатькә нигезләнгән, яшәгән, исән калган. Нинди авыр заманнарда. Бүген көндә ничек кенә нитмәсәк тә әле динилеге бар дип әйтергә була. Мәчеттән төяп алып китмәләр бер җыл сразу гына. Берәмгә алып китәләр. Менә күрнәк авыллар бар Рәсәйдә, хәтта менә татарлар үз мөхите белән яшиләр, үзенең мәхәлләсе белән яшиләр. Менә митләр идем безнең шәһәрдә интегиб атканчы авылларыбызга кайтып, анда җир алып, менә шу үз мөхитендә үзебезнең башка кешенең анда катнашы да юк. Мәчетләребез бар. Мәчет булмаса, шул йортларда да мәчет дигәннән мин әйтәсе килә, инде бер хакыйкатьне ул Рус империясендә ул шулай каралган даган. Безнең бу чиновничий, күбрәк әйтик, муллалар, алар шул 3 хәрефле оешмаларның буйсынып, алар ниткәнлеген эшлиләр. Шуңа күрә мин хәтта әйтәсе килә, бүген көндә мәхәлләләрне оештырырга кирәк. Ничек бездә Коръәндә әйтелгән, Аллаһ Тәгалә әйткән, менә җыелдык мусулманнар, үзебезнең гыйлемне арадан мулланы җыйдык, һәм инде бөтен эшебез, бөтен гамәлебез Коръән белән яшибез. Менә ничек әйтелгән, анда инде Захибе дә, мискене дә, берсе дә читтә калдырылмаган, динебез ислам буенча. Әгәр дә без шулай иттереп
яшәргә кире кайта алсак, без яшибез. Siz aytgan, agarda bu boshlana, men voy bir ne ko'p aytadilar onu, işte bu ochliqda boshlanadi. Mumkin endi tugal mesela. Mana bu so'g'ishib qaytgan turli faşistik uyushmalar, so'g'ishlar, ular bunda qaytacaklar, ish kerak. Yolg'amni negami? Şu bizning totar miskinning, imish biz bunda ovulda qaytamiz da yerimiz bor ish kerak. Ish keraktirsin, o'tirtirsin, berangisinde şeşersin de kelib jiyib olganini olib ketalar. Avtomat bir avtomat çiftliğinden de. Bugün ferey utopiyaga verme. Tugul, utopiya tugul. Berengimi urlaylar dip ovaga qaytmışy oturgan yoktur. Yok, ondan korkudan tugul. Tilesen indi uyuşma İslam, biz eğer de İslam degeni uyuştursak, İslam başlanır şehirden, avuldan tugul. Avulda İslam eli kirmedi de, mine siz onu alıp qaytıp kirtirge tiyirsiz Yok. de. Avulga qavatlab aytam, men kirtib qaradım, biz 90-yılda qaytıp meni quvib jiberdiler, o'zimni etga quvib jiberdi. Shundan yurmam unda. Kerak onlarga bu senin şahsi bir kişinin fikri, ko'pchilik baribir xalq avulga qaytу degende bir kimde qarshi tugul. Tatarlar, men birinchi kishini chiratam eli, что avulga qaytırga kerak tugul, şehirlerde yatırga kerak. Oç bolsang da yatırganmı? Yo'q, och bo'lsa, ochliq o'zing ochliq kelib jetkach, onda biz qaytib, men bilayda avulga qaytam, o'tirtam. Men anda hozir avulga qaytib yil bo'yoqdan bir ma'noda yo'q. Men bunda o'zingda qo'ydim. Turli bit. Kimdir bundan turib yerini ishkardi. Mada yoqqan. Söz bit o'tirdig'ini aytdik 200 chaqirim kishi bitini qaytib yurib ishkarta olmay, ul ketirga tegir. Bir kvartirda 2-3 qo'yla yig'ilib atalar. Bizning mana mana Sorman 40 kilometr. Benim 60 kilometr. Sen shaxsiy nega bording hozir o'zingning? Men globalroq qaragan. Global Murtqa avulga bir necha taqir yoshlar musulmonlar qaytib qatnashdilar. Hatta Dальний Восток'tan Rus Krishti Slava degan qaytdi. İslamga kelganlar, bizning avulga keldilar. Именно Tatar avuluna qaytasi kelganim, qayshanlar aybisini bo'lgan emas. Shunga ko'ra, kimning mumkinchiligi yo'q, olaroq yoshda tövbəsilə görgüsü etmək şəhərdə. No, manda hazır birine. Sen mana şu mahalle bilen neçə yıl 10 kişi, 20 kişi desin emas. Biz ana bilan qanaqat bo'ladi ish tugul. Sen albatta o'zing jannatga kirasan. No men jannatga senigina tugul, anada boshqanda ko'rasim kela jannatda. Hem Tatarni dag'in dinimiz islomini saqlab qola, tugan tilimiz bilan. Agarda biz neofitsialniy registr etilmagan mahallalarni uyushtirib, xalq orasida o'zimizning obro'yimiz, darajamiz yuqori bo'lsa, xalq bizga kelsa, xalq bitul bizning hali bolalar, unuqlar bor. Biz unutmayıq. O'zimizning bolalarimiz, bizning neslimiz, biz o'lgandan so'ng neslimiz bitmasin.